Бейік Ватан соғышына Мүслим районынан 8 меңнен артық кеше ките. Оларның 5200-і ил азатлыгы өчен көрәштә батырларча һәлак була. Бер кайтырбыз дип киткән юлдан китсәләр дә, алар кайтмады. Олар өчен бары җилләр генә ачып ябып йөрде капканы. Бер кайтмасак, бер кайтырбыз дип китсәләр дә, күпме якташларыбыз туган илдән еракларда мәңгелек йокыга талды. Ил азатлыгы өчен яуга күтәрелгән совет халкы 4 елдан артык кан койды. Үз иминлеген генә саклап калмады. Фашизм куллыгы астында газапланучы тугандаш халыкларга да азатлык алып бирде. Илебез менә 74 ел инде тыныч тормышта яши. Ләкин сугыш китергән кайгы хәсрәт онытылмый. Тирән яралар әле дә үзен сиздерә. Җиңү бәйрәмендә әлеге яралар, сугыш белән бәйле хатирәләр кабат яңара. Безнең дәвергә дөньяның иң авыры сугыш балалары без булдык. Потому что тугашында эшли башладык. 17 яшьтән уже сугышка кирдек. 17 яшьтән 18 яшьтә уже гарип булып кайттым мин. Вторая группа инвалидта тестовая. Андан кайткачтан колхозда эшләдем, мутиста эшләдем, тырышта эшләдем. Эшләмәгән калмады. 41 елны җилене тутырдым да мин. Хәзер иптәшләр Сталинградка гербауши килгән балачага бит инде без югыйсаң. Шунда языласыңмы ди язылам, мин әйтәм, сездән калмыйм дим. Шуннан бер атнадан соң килсәк, Мөслимдә ыгызыгы. Кайсы баран итә, җылыйлар, гармуннар уйныйлар, күрешәләр. Шул хәбәр кыямәткә юм булды инде. Шуннан бер абый үтеп барадыр, абый бу Мөслимгә ни булгансың дип сорадым. Сугыш башлаган Герман диде. Киттек аннан бездә җылап. Бер җиргә дә бармыйбыз дип. Менә шундый хәл булды. Мин әтиемне сугышка озаттым. 10 яшье 2нче сыйныфта укыйдым. Бик авыр булды әтине озату. Чөнки ул 2нче чирекне 5-легә генә бетергәч, 3нче чирекне дә 5-легә бетерсәң, гармун алып бирәм дигән ие. Менә хәзерге көнгә кадәр шул сүз күңелдә. Аннан bir iş vasiyet şekilde әйтте ул. Улым, әниеңә карышма. Әйбәт ука. Һәм тәмәке тарта күрмә. Әтигә үзенең үлгән җиренә Калуга өлкәсе Износинский район Тетево дигән авылга әтинең күмгәр җиренә барып, әти мин синең васиятең үтәдең дип әйтеп кайттым һәм әнинең зияратыннан тофрак алып, шул тофракны сибеп, дуалар укып кайттык. Бу булды 2007 елны. Мөслимдә бәйрәм чарасы сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында чәчәкләр һәм веноклар салудан башланды. Оешма предприятие, мәгариф, сәламәтлек саклау, авыл хуҗалыгы тармагы коллективлары яу кырында һәлак булган якташларыбыз истәлегенә веноклар һәм чәчәкләр салды. Район үзәгендәге хезмәт, җәмәгать оешмалары, мәгариф учреждениялары коллективлары җиңү бәйрәменә багышланган демонстрациядә катнашты. Демонстрантлар колоннасын хәрби техника озата барды. Күп елларны чыгабыз инде хәзер. 7 ел бардыр инде. Приблизительно шулайрак. Машинаны оешма белән бергә әзерләйбез инде. 5-6 кеше. Тыгыз колонналарда үткән көч структуралары яшь армиячылар парадында мәктәп укучылары белән бергә балалар бакчаларында тәрбияләнүче нәниләр дә бар иде. Biz bu paradka bik yaxşı итеп әзерләнәбез, чөнки безнең үзебезнең район алдында да ятка каласы килми, башка мәктәпләрдән кары яхшырак буласыбыз килә һәм шушы парадка инде яхшылап авылда бөтен урамны урап әзерләнәбез. Шулай ук авылда да парад булганда атлыйбыз, бөтен ветераннарыбызга үрнәк булабыз. Үлемсез полк акциясе 9нчы бай бәйрәменә күркәм төсмер өстәүче чараларның берсенә үрелде. Бу көнне халык сугышта катнашкан, яу кырында ятып калган туганнарының фотосурәтләрен тотып урамга чыга. Россия Федерациясының барлык төбәкләрендә үткәрелүче әлеге акцияга мөслимлеләр быел да бик теләп кушылды. Ил азатлыгы өчен шаһит киткән каһарманнарыбыз җиңү бәйрәме көнендә шул рәвешле исәннәр белән бергә сафка басты.
Мин инде бу акциядә икенче ел катнашам һәм үземнең бабаемны бессмертный полкка алып чыктым, чөнки аның да безнең белән парадта катнашуын телим. Минем әбиемнең әтисе Карамулин Хакимулла Карамулович, ул Бөек Ватан сугышының ветераны. Ул Ленинград фронтында служить иткән. Анасан шунда ранение алып, шул ранение белән яшәгән. Мин Казаннан кайттым, бессмертный полкка. Давайте я менә шундый карточканы кайттым. Ул безнең белән парад карасын өчен. Үлемсез полк акциясында катнашучылар һәм демонстрантлар район мәдәният йорты каршындагы мәйданга узды. Биредә аларны район җитәкчелеге, Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары, мөслимлеләр каршы алды. Бәйрәмнең рәсми өлешен ачып район башлыгы Рамил Муллин барлык мөслимләрне бөек җиңүнең 74 еллыгы белән тәбрикләде. Сезне халкыбызның зур бәйрәме, бөек җиңү көне белән Мөслим муниципаль район советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үзем исеннән чын күңелдән тәбрик итәм. Бөек җиңү турында хәбәр алынганнан шатлыклы көннән инде 74 ел үтсә дә, безнең өчен җиңү көне иң якты, иң изге бәйрәмнәрнең берседер. Дәһшәтле сугыш, зур югалтулар, ачлык, ялангыч, ачы язмышлар, тиңдәшсез батырлыклар һәм тагын әллә никадәр сынаулар белән сыналган сугыштыр. Илебезгә килгән дошман явы шәһәрләребезне, авылларыбызны җимерде. Миллионланган артык кешенең гомерен үзде. Завод, фабрикалар, бакча урманнарны, иген кырларын кидерде. Кешелек тарихында иң куркыныч бу сугыш берәүне дә аямады. Ул һәрбер йөрәккә мәңге төзәлмәс яра салды. Җиңү гаять зур югалтулар белән яуланды. Татарстан гына 700 меңнән артык улын һәм кызын фронтка озатты. Алар арасында 8300 артыгы мөслимләр. Сугыш кырларында 5200-дән артык райондашыбыз ятып калды, хәбәрсез югалды. Хөрмәтле ветераннар, сез ватан азатлыгы өчен каһарманча көрәштегез. Йокы, ял күрмичә, үз-үзегезне аямыйча тылда эшләдегез. Җиңүнең нинди генә бәягә төшкәнен без һич кайчан онытмабыз. Яшьләргә туган илгә фидакарча хезмәт итү үрнәге бердән тикдәшсез батырлыгыз өчен, сугыштан соң районны торгызуда күрсәткән намуслы хезмәтегез өчен сезнең алдыгызда баш иябез. Чиксез рәхмәт хисләребезне җиткерәбез. Республика Урман хуҗалыгы министры Раул Кузюров шәхсән үз исеменнән һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның бәйрәм котлавын җиткерде. Уважаемые татарстанцы, дорогие фронтовики и труженики тыла, сердечно поздравляю вас с общенародным праздником 74-й годовщины Великой Победы над фашистскими захватчиками. Многие десятилетия минули с того незабываемого дня, когда на нашу опаленную пожарищем землю пришла долгожданная весть об окончании Великой Отечественной войны. Но события трагических и героических военных лет никогда не сотрутся из нашей памяти, став неразрывным связующим звеном духовно-патриотической преемственности поколений. Сегодня мы низко склоняем головы перед светлой памятью павших и воздаем должные почести ныне здравствующим героям, фронтовикам и труженикам тыла. Огромное вам спасибо, уважаемые ветераны, за мужество, трудолюбие, мудрость, неиссякаемый жизненный оптимизм и активное участие в жизни родной республики. Долгих вам лет жизни. Пусть больше никогда на нашу землю не опускается страшная тень войны, а с глаза наших жен и матерей не наполняются слезами скорби и отчаяния. Пусть над нашей любимой отчизной всегда развивается завещанные героями победные знамя. Мира вам, счастья, добра и благополучия. С Днем Великой Победы! Илебез азатлыгы өчен батырларча көрәшкән һәм яу кырында ятып калган каһарманнар 1 минутлык тынлык белән искә алынды. Бәйрәм чарасы театралештерелгән тамаша белән дәвам итте. Сугыш чоры вакыйгаларын, фронтта һәм тылда совет халкы күрсәткән батырлыкларны гәүдәләндергән күренеш һәркемнең күңелен кузгатты, күзләргә яшь китерде.
İpteşler, birge jıyılabız. Mında kiliniz әлі raykondan kulak kilgen. Abdurrahman İsmagilovich, rahimittiniz söz sizge berildi. Rahmat iптешләр, 41 елгы язгы чәчү эшләрен яхшы гына башкарып чыкты. Җиткерелгән план кыска срокларда ныклы әзерлек белән үтәлде. Бу эштә катнашкан һәр колхозчыга район партия комитеты исеменнән рәхмәт белдерәбез. Һәм инде сезнең тырыш хезмәтегезне бәяләп, Путиловец колхозына выпил тапшырыла. Hizmetimizni ko'ra biluguz uchun rahmat. Avuldaşlar bilan birga ishladik. Mana bunda endi eng natijali mexanizatorimiz Qosim Salahiddinov. Onun oğlu G'abdil bu yilni Atisizmdan Shollag'a traktoristlar azirlov maktabine yo'l tutar. Şulayok oldingi komsomol Zulayxa meditsina училищесына jiberildi. Kolxozimizga sizday kadrlar bek kerak iптешләр. G'ilfanov aboy sovum chiqishin har sıyırga 20 litrga yetkazib, VDNXga bu yilni o'zim boramali. Meni ko'rsiz. Ya tutilar, haqiqatda bunda semenki shertib o'tirmaysizlar. Eminaning sıyırlari barsidan da ayrılib turadi. Bararda dik barmasin. Tovuş iптешләр. Bugün kolxozimiz şunday ulu bo'lakka erishdi. Bu Tilimiz kolxozunda bayram. Hayda og'ay, so'z garmoningni. İpteşler tuttağız. Bugün 22 iyun ertesinde Hitler Germaniyası tuğan tufrağımızga karşı soğuş başladı. Bizning alda hazır birgine buruş. İlimizni saqlab qolu. Ertenge taң nurundan uyandı ромашкалар. Yılmayıp her sırашып көзгә көз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сөртүсләренә хуш исле саф чакларын. Şeşkeler keyiflenip, joylana silkindiler. Hem yine şunda gajep bir яңа хәл күрделәр. Ерак түгел, моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-берсеннән. Ничек булай? Bir үзе ул кызылдан киенгән. Әйттеләр, син сеңлекәй, ни үзгәрдең, ни эшләдең? Нидән кызыл чукларың, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка, төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты 15 укчыга каршы.
çiğnedi. Bir damda yaralandı kul başı. Anın batır on kanı damdı benim şıklarga. Benim kızım gülmegen bir aşadı şılpanda. Gidip gitti, min kaldım. Kanın saklam şığımda. Günde anın sağını balkıyım min dağ nurunda. Ya, Dускайым Хамидолла, сызлаймы? Қаласыйды сеңа, госпиталде, бірер отнаға. Врачта шуны сөйледі. Ey Mansur, seni çıkarganda vijonun bilen kolun diyanda. Koşup bulsa da çağırıydın billahi. Kurşa Respublikada bulsak da birge totup front kıyınlığın ayrılmazlık bulup uslandık. Ayrılmışa birge front geçip, muyunun bursağıydı düşmanның. Yigitler, Züleyha bilen ilenişirge komandir rüksat berdi. Peki, o'zingni aytgansan bek sulu, sanitarkabızna. Lekin eşir itip til so'ray. Bir nemis ofitser aday. Yigitler, kim benim bilen razvedkaga? Barabız endi, barabız. Ey dali yaştı, sazdır garmanını. Uğrağan şiirlerimle peşen şakan şiirlerim şu yürür gider dey bulanla baytır gider dey bulan özgür aşı şiirlerde Kır poştisi kilgen anda. Basılkılar da var, hotlar da hayran.
Әминә апа, тәмам түзәр хәл калмады бу ачлыкка. Бер уч кына булса да ашык алып кайтырга иде бит. Жүләрсез сөйләмә Хәлимә. Илдә нәрсә барганын белмисең әллә. Барысы да соңгы бөртеккә кадәр фронтка. Түзик инде кызлар. Күп калмады бит. Менә җиңү белән кайтып җитәрләр. Җан кисәкләребез. Безгә түземсезлек белән көтәргә генә кала. Сабыр булып көтәргә. Авыл яна. Шәфәк нуры булып, уйный күктә яныгын шәүләсе. Күмерләнгән өйнең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала йылый капшый аның сулган күкрәген. Ятып суыра, туктап карап тора, үксеп уа аннан күзләрен. Палаш үзе кача көнбатышка, өстерелә ватты көймәсе. Куаны арттан ядрә була, ана каны, бала күз яше. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Ишетеп чыкты бала тавышын. Кинәт куркып сүзсез катып калды. Үлгән килеш күреп танышын. Ул баланы алды кочагына, яшен сөртте, үпте, юатты. Алып кайтты, җылы сөт эчертте, кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә, ана дәрте анда кабынды. Бала көлде, аннан әннә диеп, күкрәгенә аның сарылды. Сәрвәр әле бары 17-дә. Тормыш ана яңа башлана. Ул елмая ана назы белән, ана бәхте белән шатлана. Сез күрерсез, шундый матур итеп, ул барлана, карар, үстелер. Тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оча минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Әткәйдән хат килде, хат! 1945 ел 9 май. Минем кадерләрем Бану, улларым Салих, Захир. Уй кичерешләребезне аңлата алырлык сүзләр табуы кыен. 4 ел буена барган канлы бәрелешләр тамам. Совет солдаты җиңү яулады. Герман җирендә туган йорттан читтә булсам да, бөтен уйларым бары сезнең хакта. Шатлыклы күрешу мизгелләрен түземсезлек белән көтеп, Габдрахман. Кызлар, кайталар бит! Кайталар, кызлар! Теләкләр бер генә, дөньялар имин булсын, менә шулай матур булсын бөтен дөньялар, саулык, сәламәтлек, һәркемгә дә шатлык, бәхет. Бу бәйрәм әтиләр, әниләрне искә төшерә торган бәйрәм. Шулар дип яшәйбез бит әле. Шуларның традициясен дәвам итәбез. Бу безнең изге бәйрәм. Бу бәйрәм белән барыгызны тәбрик итәм. Аны онытырга ярамый. Елдагыча матур итеп каршыларга, киләчәктә дә көннәрдә бик матур. Бу елны бигрәк матур оештырганнар әле. Просто күңелле, тарап йөрүләре, балалар, бөтен нәрсә бар. Сатып алам дисәң дә бар, карын дисәң дә бар. Рәхмәт оештыручыларга. Бәйрәм барысында бөтен халыкны бәйрәм белән котлыйм, туган җиңү бәйрәме белән. Әнием Сәдриева Зөләйха Әхмәди кызы, сугыш һәм тыл хезмәт ветераны. Хәзер инде ул вафат булды. Искә алып китәбез. Сугыш елларыннан соң авылны җимереклекне бик күп көчен куйган хатын. Җаны җәннәттә булсын. Менә шушы җиңү бәйрәме белән барлык халыкларны да тәбрик итәм.
Müslüman türünde nur bulma bugünüge Kalkıtı batırlar şehrin Duası küplerini unutamayıp ütkene Bizge her vakit yaşar